Кирәкмәгәнне күреп йөргәнең өчен, иртәгә ишек алдын себерәсең. Өч киярдә су алып кайтасың. Әниең сыер сауган вакытта Илбарисны карап торасың. Алайса мин җырламыйм да. Урыннан кузгалма, бар шунда гына. Туктагыз әле. Машина килә. Айтуган машинасы. Нишләп йөргән мин тагын, ә? Әйдә әле, улым, кычкыртып бер уйна әле. Безнең авылга кергәндә урамнарын санагыз, тик күрсәгез, тиң итәрбез, тик күрсәгез, карагыз, тик күрсәгез, тиң итәрбез, тик күрсәгез, карагыз. Так, тагын ни кыландырасыз инде монда? Башта исәнләш, энекәш. Исәнме, абый? Исәнме, җиңги? Исәнме, Айтуган? Исәнмесез, пеләмәшләр? Исәнмесез, иптәш товарищлар. Нишләп хәзрәтне дә ияртмәдегез? Өчәүләп йөрергә кирәк. Ник? Нәрсәгә килгәнебезне беләсезмени? Беләбез, энекәш, беләбез. Үгетләргә килдегез. Хәзрәт үгетләргә килә. Алайса, монда гына сөйләшәбезме, әллә өйгә кереп сөйләшәбезме? Әллә туган нигезенә дә керми китәр идеңме? Җиңги, чәй куя тора алайса? Приказ бирмә, яме, энекәш. Үз хатының түгел. Мин аңа үзем дә пожалуйста дип кенә эндәшәм. Так, Миша, улым, самовар куй. Ирбатыр, өстәл әзерлә. Рәхим итегез, иптәшләр, товарищлар. Утырышыгыз. Әнисе, син дә утыр, яме. Наилә, Озаклап тормыйбыз. Бик ашыгычмыни, Наилә? Син бит безнең авылга елга бер генә тапкыр киләсең. Ә бит син безнең хәлне һәрдаим белеп торырга тиеш. Үзең беләсең, безнең авылда клуб юк. Театр спектакль килми безгә. Үзебезнең күңелне үзебез ачабыз. Симеткә барып карагыз. Соң Симет ерак бит ул. Зарланма инде, әтисе. Соң зарланмыйм инде, әнисе. Нәрсә кыландырасыз дип сорады бит. Авыл советы сораган вакытта җавап бирергә кирәк бит инде. Тыңлыйбыз сезне, иптәшләр, товарищлар. Малаегыз мәсьәләсендә килдек. Наилә, ул малайның исеме бар. Иштуганов Ирбатыр Иртуганович. Кыланма инде, абый, кыланма. Соң нишләп кыланыйм? Әнә бит, таныклыкка бит Наилә үзе кул куйган. Симет мәктәпләренә барып, ниләр сөйләп кайттыгыз? Симет мәктәбенә барып сөйләп кайтмадым. Ә барып әйтеп кайттым. Әгәр дә безнең Түлешкә авылында мәктәп ачылмаса, Ирбатыр өченче класска укырга бармаячак. Күпме әйтергә була сезгә? Сезнең авылыгыз юк! Ничек инде юк, ничек юк, ә без? Бер йортлы авыл буламыни? Әй, Айтуган. Мин сиңа 199 тапкыр әйтәм. Башына тәкәр типкән нәрсә. Бар безнең авыл, бар! Аны бабайлар салган нигезе, бабайлар кушкан исеме бар. Ничә мең кеше ята торган зираты бар. Соң кемдер авылдан качып киткәнгә мин гаепле түгел бит инде. Һи, берәү дә качмаган. Табигый процесс. Эх, Наилә, газета укымаган башың белән табигый процесс дип тормый инде монда, яме? Син Иртуган, минем белән алай сөйләшмә. Кем соң әле син шулкадәрле, Наилә? Минме? Мин власть. Эй, Наилә, власть булсаң, бераз әнә газета укы. Анда арттырырга, үстерергә дип язылган. Ә син, Наилә, ә син бетерергә йөрисең. Менә шул, Наилә, кирәкми безгә миңа Симетегез. Симет авылында Симет кешеләре яшәргә тиеш. Ул аларның туган авыллары. Бүген менә быел Алла бирсә, менә монда бер йорт салабыз. Монда икенчесе булачак. Иршатны өйләндерәбез дә, башка чыгарабыз. Шулай бит, әнисе? Шулай, әтисе, шулай, дөп-дөрес. Менә шулай. Туктагыз әле, читкә китмик. Кешене тыңлый белегез инде, кыргыйланып беткәнсез бит инде. Так, без монда сезне күчерергә килмәдек. Яшисез килә икән, яшәгез. Кире беткәннәр. Сүз сезнең өченче класска керергә тиешле малаегыз турында бара. Мәктәпкә җибәрмибез дигән сүз. Наилә, без улыбызны мәктәпкә җибәрмибез дип әйтмәдек. Симет мәктәбенә җибәрмибез дидек. Үзебезнең мәктәп бар бит, шунда укысын дидек. Сезнең авылда мәктәп юк. Ничек инде юк? Соң ачыгыз. Ник бер бала өчен кем сезгә мәктәп ачсын? Соң 15 бала булган ничек яптыгыз соң? Мәктәпне ябуыгыз булды. Авылдан кеше китеп бетте. Үткәннәрне казып чыгарма. Шулай кирәк булган. Шулай кирәк булмаган шул, Наилә абыстай. Кирәк булмаганнарны хәзер әйтәләр. Әгәр дә син авылны бетерәм дисәң, Син аның мәктәбен яп. Нәрсә, синең хәзер шул бер малаең өчен шул мәктәптә укытучы тотаргамыни? Тотсалар ни булган, тотсалар ни булган? Ягез әле, әйтегез әле. Нәрсәсе белән ярамады сезгә колхоз үзәгендәге мәктәп? Әлегә хәтле укыды бит шунда малаегыз. Симет мәктәбендә тәҗрибәле укытучылар, интернатта менә дигән тәрбиячеләр. Әйе, анда тәрбиячеләр менә дигән, укытучылар тәҗрибәле. Ә малай бозылды. Сугышырга, сүгенергә өйрәнде. Соң, ник дисәң, без аны атнага бер генә тапкыр күрәбез. Менә шулай, Наилә. Әгәр дә безнең авылда мәктәп ачылмаса, Ирбатыр укырга бармаячак. Вәссәлам. Экономика дигән әйбер бар әле, абый, экономика дигән әйбер бар. Кыйбатка төшә. Сезнең малаегыз дәүләткә. И, Наилә, без бит арзан балалар үстермибез. Иршатыбыз армиядән түш тутырып значок алып кайтты. Дөрес, ил чиген саклады. Командирларның ай саен рәхмәт хаты килеп торды. Менә шулай, Наилә. Безнең кызыбыз Илсөя күрше авылда фельдшер булып эшли. Без, Алла бирсә, үзебезнең авылда медпункт ачабыз һәм Илсөярне шунда чакырып кайтарабыз. Һәм шулай ук сез иске дигән безнең мәктәп исән-сау ул. Без аны гел карап, ремонтлап торабыз һәм Ирбатырны шунда укырга җибәрәбез. Иртәгә трактор чакыртам да иштерәм сезнең ул карга аягыгызны. Иштереп кара, Айтуган, иштереп кара. Һай, энекәш! Көннән-көн ятыңа югалта барасың син, ниме? Шул кеше авылында яшәүнең галәмәте инде ул. Кеше авылында яшәгән кеше ул. Китәм дип яши барыбер, төзү турында уйламый. Син үзең дә шул авыл мәктәбендә укыдың бит син, энекәш. Әй, Айтуган, Айтуган. Председатель акыллары юк синдә, энекәш. Әнкәй әйтеп үлгән иде шул, Айтуганга күз колак булыгыз дип. Нихәлек семьяларны беләм, сезнең кебек кире, үз сүзе ир белән хатынны күргәнем юк иде мин. Сиңа безне талашып торуыбыз кирәкмени? Талаштыра алмассың, без икебез дә түлешкәнекеләр. Шулай. Баланы укыту уен эш түгел, җитди мәсьәлә. Соң, без бит уйнамыйбыз, Наилә. Әгәр дә безнең авылда мәктәп ачылмаса, Ирбатыр укырга бармаячак һәм кемдер моның өчен закон каршында җавап тотачак. Син тотачаксың. Наилә, извини, Наилә, без дә русча беләбез. Соң без бит сиңа авыл салып бирүне сорамыйбыз. Туктагыз әле, читкә китмик, малаегызны. Менә шул, Наилә, министрга барам, үземнекен итәм. Безнең авылда мәктәп булырга тиеш. Әгәр дә кияүгә чыкмаган кызлар булса, безнең авылда егетләр бар, рәхим итсеннәр. Син чамалап сөйләш әле, абый, чамалап. Иртуган абыең дөрес әйтә, Айтуган. Так, менә шулай. Эй, герой, Ирбатыр, улым, Ирбатыр, Ирбатыр, чык әле монда. Чык әле монда, бас әле. Бас әле. Әйт әле, улым, Наилә апага, барасыңмы син Симет мәктәбенә укырга, юкмы? Барыйммы соң? Юк, бармыйм. Ни өчен бармыйсың? Әйт, улым, ни өчен Симет мәктәбенә укырга бармыйсың? Бу мәсьәләгә баланы катыштырмагыз. Соң, нинди бала булсын инде ул? Буйга бит инде әнисен узып китте. Без югында бөтен хуҗалыкны ул алып бара. Синең генә малай ул. 15 яшендә урамда тройки йөри. Э, ярый сөйләштек. Әйдә, чәй эчәргә керегез. Улым, өстәл әзерме? Әйе. Әйдәгез, әйдә. Әйдәгез, рәхим итегез. Рәхмәт! Без кереп тормыйбыз. Әйдәгез инде безнең авылда чәй эчеп китмиләр бит инде. Абый, мин кияүгә чыгам. Абый, мин кияүгә чыгам. Кайчан? Кемгә дип сорыйм иң элек? Альберткамы? Каян белдең? Эй, Ирбатыр әйткәндер әле. Гел безнең арттан йөри калмый да. Абый, чыгыйм микән мин Альбертка кияүгә? Әтидән сора. Юк инде менә. Башта синнән сорыйм, аннан әтидән, аннан әнидән. Абый, әти ризалыгы микән мине Симеткә җибәрергә? Безнең авылда кияүгә чыга алмыйм бит инде, әйеме, абый? Кемгә чыгыйм инде? Альбертка безнең авылга күчеп кил дигән идем дә, тик безнең авыл егетләре кызларны үз өйләренә алып кайта ди. Эй, Симет малайлары кыланчык, әйеме, абый? Китереп торсыннар күбрәк ачуымны, чыкмам да. Миңа әле 17 генә бит. Әни дә 17-дә кияүгә чыккан. Чык дисеңмени, абый? Үзеңә кара. Син бит минем абыем, киңәш бир. Үз башың бар бит инде. Эй, абый, кияүгә чыкканда баш кирәкмени соң ул? Йөрәк кирәк. Яратам мин Альбертны, ул да мине ярата. Каян беләсең? Ничек инде белмәскә, ничек инде белмәскә? Ул көн саен минем янга килә. Буш вакыты чыкса, больницага да чыгып килә. Яратмагач, нигә алай йөрсен инде ул? Абый, ә син кайчан өйләнәсең? Башка кайгың юкмы соң синең? Нинди кайгың булсын инде, нинди кайгың булсын? Син генә ул, Сәвия, Сәвия дип уфылдыйсың. Беләсең килсә, аңа ышанырга ярамый. Сез инде аның белән 4 ел йөрисез, барыбер ышанмыйм. Сине ташлап бетәмә кияүгә чыгачак ул. Чыксын. Ничек инде чыксын, ничек инде чыксын? Ә син? Син аны яратасың, беләм ич мин. Бәйләнмә, Илсөя. Ничек инде бәйләнмә, ничек инде ул бәйләнмә? Син монда моңаеп кат-кат ябыз алдырасың, ә ул анда Симет кызарын белмисеңмени син, абый? Хәзер төп башына утырта алар сине. Сез дә алардан ким түгел. Түгел, ким булсам Симет егете белән йөримени соң мин? Бар, утырма, колак кагасың Сәвияңнән. Абый мотоциклын алып чыгып биримме? Кирәкми. Ничек инде ул кирәкми, ничек инде кирәкми? Әти кайтып килә, абый сине күрә, әйеме? Утырасың, улым? Күңелсезме? Юк. Күңелсездер. Бар урын юк шул хәзер. Яшьләргә бит аларга шау-шу кирәк. Ярар, борчылма. Бер 30 елдан, Алла бирсә, безнең дә авыл гөрләп торыр әле. Аның каравы, безнең авылның үз гармунчысы бар. Нык гармунчысы булган авыл авыл инде ул, мә. Ул. Әйдә бер, сыздыр әле әнә, симетләр ишетсеннәр, әйдә. Белмисең син безнең авыл егетләрен, улым. Беләсең, улым, безнең авыл егетләре сугышка хәтле сабан туйларында бил бирмәгәннәр. 250 хуҗалык булган безнең авылда. Без үзебез дә менә шушы урамнан уйнап узган вакытта җырлап, уйлап дер сикереп кала идек. Менә таралыштык шул. Таралыштык. Зыяны юк, җыйналырбыз. Менә ул Сиңа дигән йортны менә монда салабыз. Янәшәңдә энекәшләреңнеке булыр. Сине менә дигән кызга өйләндерәбез. Киленне Симеттән я Мишеннән алабыз. Алар үткәннәр. Җибәргән кызлар кирәкми безгә. Ни, кара улым. Гел сорармын дип йөрим. Армиядән кайтканга ел вакыт узып китте. Менә, кыса биргән кызың бармы соң? Әй, алма инде, улым, әйдә, сөйләшик инде. Әллә инде син ул, оялчан. Әнә, сеңлең Илсөяр, чатыртап тора. Кияүгә чыгам ди. Илсөярме? Илсөяр чыгар. Но симетне бәхет баса инде, конечно. Юк, болай гына бирмим әле мин кызымны. Башта минем кызымы алмашка башкарак китерсеннәр. Әнисе? Әнисе? Нәрсә, әтисе? Кара әле, Илсөяр кияүгә чыгам ди. Синнән сорадымы соң? Синнән сорадымы соң? Юк. Ник синнән сорамыйча, миннән сорамый бит инде ул. Соң ничек инде ул абыйлары өйләнмәгән килеш кияүгә чыгу ди, ә? Менә шулай, бирмибез кызыбызны Симеткә. Шулай итәрбез, әтисе. Кая, чакыр әле үзен, сөйләшик әле шуңа. Йоклый ул, иртә эшкә барасы бар бит. Алдашма инде, әнисе. Әле генә кайтып керде бит, күреп калды. Йә, ярый, иртәгә дә көн бар, әйттерербез, Менә, әтисе. алай булмый шул. Кая, әнисе? Чык әле, сөйләшик әле. Сөйләшегез, миңа моннан да ишетелә бит. Менә шулай, улым. Быел тиздән алмыйча өйләнәсең. Илшат үзе нәрсә ди соң? Сез нәрсә инде, элеккеге замандагы кебек? Соң хәзерге заманда ничек соң? Кызлар кияүгә чыгам диләр дә, кияүгә чыгалар. Соң аннан соң 2 айдан аерылып кайталар кияүдән. Без сине, улым, мәңгелеккә әйләндерәбез. Безнең авылда кияүдән аерылган хатын, хатыннан аерылган ир беркайчан да булмады. Харислар аерылды инде ансы. Соң ансы да безнең авылга киткәч бит инде аның әнисе. Әйе. Мин әйтәм, Шыңарда Хакимҗаннар кызы бар инде. Тотрыклы нәсел, эчмиләр, тартмыйлар, эш яраталар. Минем Хаким Шәүкәтне кызганыча ала инде. Сәвияне әйтәсеңме? Әй, менә дигән кыз. Нишлисез инде сез, ә? Нишлибез дип, улым, киңәшәбез. Соң, улым, киңәшмичә ярамый. Өйләнешү бит ул сиңа капка баганасына терәлү эше түгел. Чыкмый ул миңа, чыкмый. Әни, ишеттеңме? Чыкмый. Эй, улым. Улым, әкрен. Үзең беләсең, безнең өйдә кычкырып көлергә ярый, кычкырып сөйләшергә ярамый. Син үзең сөйләштеңме аның белән? Каян беләсең? Беләм. Алар инде 4 ел йөриләр, абый армиядә чакта да хат алышып тордылар. Соң, әнисе нәрсә инде бу, ә? Балалар барысын да белә, без бер нәрсә дә белмибез. Тәк, менә шулай улым. Шәүкәт кызы безнеке. Тәк, торып тора шунда, туктале, кил монда. Тәк, менә. Тот та имә. Сыпыр. Кая? Симеткә. Бармый. Барасың. Чыкмый ул миңа. Соң чыкмый дип торсаң чыкмас инде билгеле. Кызлар сине үзе эзләп килсенмени? Бар әйдә. Туктагыз, туктагыз, мин дә барам. Керәле, керәле, Әти, кызым. барыйм инде. Клубта танцевать итәм дә абый белән кайтам. Бар, керәле син, әниң нәрсә дип әйтте? Так, бар әйдә улым, яме. Сән сау йөр. Нишлисез инде сез, ә? Ай, рәхмәт. Барыр, бармый анда. Так, син авызыңны яп, яме, кызым. Без синең белән аерым сөйләшербез. Безнең авылда беркайчан да кызлар егет эзләп Симет авылына бармадылар. Әнисе, кара әле. Бу Шәүкәтләр белән кода булсаң әйбәт инде, димә. Тотрыклы нәсел. Менә хатыны гына, конечно, бераз. Эй, хатын-кыз тикшермә инде, әтисе, ансы безнең эш. Әйдә, өйгә керәле. Ой, да җибәр әле. Син что это? Танымыйсың, что ли? Син мине таныйсыңмы соң? Ничек танымастай? Мине таныга шул җиткән инде. Син мине таныйсыңмы? Галимҗан бит мин. Софа Галимҗан. Эх, Иктуган абый, дорогой. Соң нинди абый булды мин сиңа? Син бит миннән ничә яшькә өлкән? Абый син миңа, абый. Без синең белән туганнар, троюродныйлар. Яра, яра булды Галимҗан. Син минем подпольно калган кеше. Син нигә тия бирсең аны? Ник тия бирсен ди, авылны күрәсем килә диде, алып килдем менә. Төшеп калдым, түзмәдем. Авылны күрергә. 25 ел бит. Син әле кайчан гына кайтып буталанып киткән идең бит? Ну, ансын хәтерләп бетермәгән икән ишне. Төштә күргән кебек кенә. Дөньяда мин булмаган бер авыл, бер шәһәр, бер рабочий поселок калмады. Безнең авылдан да матуры юк. Авылым минем, кочагым да синең, гөлләребездә яшеллек җырларың. Булды, әкрен генә җырла әле, ә? Балалар йоклый бит. Ислам поезддан төшкәч, Симига кайтып төштем. Анда минем әнинең бер туган сеңлесе Гайнижамал апа яшь, беләсеңдер инде. Менә шуларга кайтып төштем. Исмәгыйль җизни шөткән була барсын. Камчаткадан кайныкаш кайтып төшкән, авыл сүткән була. Эх, син! Безнең авыл егетләре йөрмәс урамда, киттем, кайттым, йөрим әле. Бар, Галимҗан, йөрмә әле буталып, читкәрәк барып җырла әле. Җырлыйм! Авылны әйләнеп киләм. Туган авылым минем, кочагым да синең. Син нигә аның белән болгана йөрисең ул? Ник болгана йөрисең ди? Түлешкә ул егет ич, между прочим, синең троюродный туганың әле ул. Нинди туган булсын ул? Үткән кайтканда җанга тигән иде. Менә безнең авыл егете ич ул. Бергә уйнап үстең. Үстек, син менә безнең белән уйнамадың. Ә ул уйнады. Ул безне дөнья белән таныштырды. Тәмәке тартырга өйрәттеме? Бетмәс андый зимагурлар. Зимагурлар. Зимагур да авылын сагына ул. Күрәсеңме, ничәтеп өзгәләнеп җырлый. Авылым дип. Сагына, сагына. Әтисе белән әнисе дә җирләргә кайтмады бит ул. Кайткач зиратка барып та карамады. Син шуның белән эчтеңме? Юк ла инде, менә китердем инде сорагач китер дигән. Алдашма, брат. Мин синең аракы шешәсе яныннан әйләнеп узганын гына сизәм. Соң колхоз председателе бит инде син. Йөрисең шунда дәрәҗәңне төшереп. Я, я, булды. Абый дигәч тә мин сиңа маңка малай түгел монда. Болай да әйтәләр монда, сиңа түгел, әнә. Абыеңа колхоз председателе булырга кирәк булган диләр. Торасың монда дәрәҗәңне төшереп колхозчылар каршында. Мин төшерәмме синең дәрәҗәңне? Минме? Абый булмасам күрсәтер идем инде мин сиңа. Кем көлә? Миннән әйтәм син. Син бит Исерек Сәләхетдине көләме? Юк, брат. Минем беркайчан да кеше көлдергәнем булмады. Һәм көлдермәм дә. Ничә ел рәттән комбайнда беренчелекне кем ала? Иштуганов, Иртуган. Икенчелекне кем ала? Иштуганов, Иршат. Соң синең бит безне мактап бер сүз әйткәнең юк. Әле ярый әнә, райондагылар күрәләр. Давай, абый, син боргаланма, боргаланма. Наилә апа каршында әйтергә яхшысынмадым. Монда кулак кебек кыланып ятуың җитмәгән, монда болай да әйтәләр инде, әнә, районга бөтен малаең белән бөтен районга тавыш чыгардың. Торасың монда кеше көлдереп. Син шуны әйтергә алып килдеңме ул Галимҗанны? Галимҗанны, Галимҗанны. Галимҗанны дигән була, кара син. Кара әле, тегендәге чокырларны ничек казып куйдың аны? Кайда? Нигә әнә кара, күрше Пашмараларда, күрше якта. Ә, без анда алла бирсә, йортлар салачакбыз. Малайларга. Алма агачлары үсә торсын. Ник авылда бер үзең калдың дигәч тә, бөтен авыл җире сиңа димекәнмени? Тәк, болай итәм мин аны, иртәгә трактор чакыртам, сукалатам һәм люцерна чәчтерәм мин. Ага, ярар, икән, аңлашылды. Беләсеңме син, мин андагы җирләрнең бер сутыен да арттырамадым законсыз, беләсеңме? Минем бөтен эшләп тапканым, минем ул маңгай тирем. Син бөгештермә, яме икәш? Хит, бөгештермә. Бөгештермә дигән була син. Я, я, булды. Ни дисәк тә, авыл җире матур шул безнең, матур. Үземнәр, уфраклар, нигезне таба алмыйм. И кайда безнең, и кайда. Әйдәгез әле, мәүзәне җибәреп куегыз әле. Әйдәгез җибәреп куй. Кеше төсле генә кыламыйсың инде, Галимҗан. Безнең авыл егетләре яшел пичәтле аракы эчмәс, йотып куй. Юк ла, үзең беләсең, монда әйбер белән дуслык юк бит инде. Син нәрсә? Мине төшеп калганнардан шулыйсың әллә? Менә, менә! Барысы да үзем эшләп алган акчалар монда. Бер тиен хәрам акча да юк. Эх, авылдаш син! Син безнең авылныкы түгел бит, Галимҗан. Ә кем соң? Беркемнеке дә түгел син, Галимҗан. Ә, Галимҗан, миңа кайтырга кирәк. Әйдә, Симеткә кайтсаң, киттек, кайтабыз, яме, әйдә. Туктале, Микәш, туктале. Үпкәләтте бит әле абыең, үпкәләтте. Галимҗан, үпкәләсәң, үпкәләрсең инде. Бар юлыңда бул. Иртуанга бәйләнмә. О, Шамилә бәгырькәем, сине күрер көннәр дә бар икән. Яра, яра булды, Галимҗан. Китә күршеңә Шамилә белән. Күрешәсе нитәсе юк инде, Галимҗан. Йөрмә авылыбызның ямен бозып. Үткән кайтканыңда да үзәкләргә төштең. Юк, сез! Мин сезне сагынып кайткан булам тагы. Авылны басып алганнар да минем авыл дигән булалар. Минеке дә ул авыл, минеке дә белдегезме? Белдек инде, белдек инде, Галимҗан, белдек инде без аны. Әйдә, Иртуган, өйгә кер инде. Утырма, вакытларыңны әрәм итеп. Менә шулай энекәш. Җиңгәңне куены суынганчы мин кереп ятыйм инде, димә. Ә син, Галимҗан, башка безнең авылда буталанып йөрмә, яме. Синең белән сөйләшер сүзем юк минем. Ах, йомырла! Барсук, кулак! Әйдә, әйдә. Раскулачивать итәргә кирәк сине! Бигрәк күп булды бу балалар. Сусакты. Шамилә белән кереп чәй эчеп чыгыйк. Капка төбе күргән саен туктыйсың инде имән. Әйдә, кайтып өйдә эчерсең чәеңне. Соң ничек инде ул, ничек инде ул Нүшкәгә килеп Шамилә белән кереп чәй эчсең инде ул, кызым Сәүия. Син дә шул әтиең сүзен сөйләп мине мыскыл итеп торма, яме. Син дә әтиең сүзен сөйләп торма. Я, ярый инде, баба. Ә син, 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 син. Мин монда көтеп утырып торам сине. Ничек инде ул, ничек инде ул килешмәгәне, кызым Сәүия? Әни, күп сөйләшеп торсаң, кайтам да китәм, яме. Я, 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 я. Кыланма, яме. Ха, чыгып китәм, яме. Ха, озак тормыйм, яме, утырып торам. Өйдә микән соң әле ул Шамилә белән? Өйдә булмаса, хәй чыгам, яме, кызым. Шамилә! Шамилә! Өйдә өйдә түгел ахыры. Шамилә! Шамиләкәем! Шамиләкәем! Исәнмесез? Исәнме? Ә мин сезне беләм. Мин дә сезне беләм. Сез минем белән көлеп сөйләшмәгез. Ярыймы? Көлмим ич. Көләсез, кечкенәләргә сез дип дәшмиләр. Шулаймыни? Шулай шул. Соры. Балан җыйдыгызмыни? Җыйдык шул. Ну бу симетләрне безнең авылның баланына хәтле җыеп бетерәләр. Нәрсә? Кызганасыңмы әллә? Кызганам шул. Бөтенесе дә симеткә дә симеткә. Мәктәп тә симеткә. Бары бармыйм мин синең мәктәбезгә. Монда килеп укытсыннар. Бигрәк усал икәнсең. Түлүшкә егетләре төшеп калганнардан түгел. Харап икән. Харап шул. Минем абый кебекне бар симетегезгә дә таба алмыйсыз. Туздырма әле. Тузаныңны. Туздырса, ераккарак китеп утырыгыз. Менә симетегез. Явыз малай, җыен явыз малайлар шушы Түлүшкәгә җыелган икән. Безне яратмаганнарга гына явыз без. Безне яратканнарга үлеп торабыз. Шулаймыни? Шулай шул. Сәвия, нишләп утырасың безнең төптә? Нәрсә? Төбегезгә дә утырырга ярамый әллә? Энекәшең дә куа. Синең энеңдер ич ул. Мин кумадым. Миңа капка төбен чиста тотырга кушылган. Ирбатыр, бар ышкын. Әйбәтрәк итеп әйтсәң, була дип аны. Нигә аптырап карап торасың? Сине эзләп килдем. Мине алдашма. Нигә алдашыйм ди? Сиңа гына безнең авылга килергә дигәнмен. Беләм ич мин. Нәрсә беләсең? Мин эзләп килмәгәнеңне. Шулаймыни? Беләсеңмени? Иш тугановларның белмәгәне юк шулай. Әнә, энекәшең дә беләм ди. Ишат, карап торма инде алай. Яратам мин сине, Сәвия. Төннәрен дә ишетеп арыган, көндезен дә әйтмә инде ул сүзеңне. Яратам мин сине, Сәвия. Әйтмә дим. Оялтасың. Яратам мин сине, Сәвия. Менә бәйләнде, әллә башка сүз белмисеңме син? Яратам мин сине, Сәвия. Ишеттем бит инде, Иршат, бәгырькәем. Бәгырькәем? Миңа әйттеңме, Сәвия, миңа әйттеңме? Сиңа. Нигә көләсең, Сәвия? Бар, кереп китең инде, бәлигә ошагансың. Ә, обедка гына кайткан, җир сөргәне юк, шуңа пешерәбез, Сәвия. Әнигә әйтәбез, чыксын. Ник? Мәүлия апа да бездәмени? Ник? Әллә чыннан да сине эзләп килде дип уйладыңмы? Әнә сезнең ташландык бакчадан балан җыярга дип килдек. Синең әниең белән чәй эчеп утыралар. Ник? Син нигә кермәдең? Хәзер шулай киткән. Нәрсә булган? Берни булмаган, бак, көт. Ә син? Мин монда көтеп утырып торам. Ничек эчегез пошмыйдыр монда? Япа-ялгыз кыр уртасында. Мин монда үлсәм дә торылмас идем. Нигә генә безнең авылга күченеп килмисездер инде? Сиңа да минем янга килергә җайлы булыр иде. Көлмә, Сәвия. Үзеңне яраткан кешедән көлү бер дә килешми. Мин синнән көлмим ич. Ә син көлерсең, мин дә сиңа кушылып көлермен. Мин сине көлмичә генә тыңлый алмыйм. Син гел җитди булдың инде, димәк. Мәктәптә укыганда да гел җитди идең. 2 ел хат языштык син армиядә вакытта. Анда да гел акыллы сүзләр сөйләп, гел җитди дә гел җитди. Дөньяда гел шаярып кына яшәп булмый, Сәвия. Рәхмәт инде акыллы сүзеңә. Менә мин шундый инде, гел шаярып кына яшим. Котыласың инде миннән. Китәм бит мин. Кая? Мәскәүгә. Анда әнинең энеләре яши, эшкә урнаштырабыз диделәр. Нинди эшкә? Ник? Мәскәүдә эш бетәмени инде? Бераз эшләгәч, укырга да кереп була. Монда авылда клуб мөдире булып та туйдырды инде. Ә мин? Ник синең ни катышың бар? Мин, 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 мин. Зинһар өчен яратам дип кенә әйтмәем, яме. Син миңа хатлар язырсың, яратам дип акыл өйрәтеп. Сәвия, китмә. Миңа синсез күңелсез булачак. Бүтән кызлар бетмәсә әле, алар капка төбе сакларсың. Миңа башка кызлар кирәкми, Сәвия. Яратам мин сине. Сәвия, чык миңа кияүгә. Ә? Нәрсә? Кияүгә дисеңме сиңамы? Ишеттең ич инде, Сәвия. Шуны әйтергә бүтән урын тапмадың мин син. Сәвия! Озак уйладыңмы? Ныклап уйладыңмы? Ныклап. Әйдә. Кая? Кияүгә. Мин чынлап әйтәм, Сәвия. Ник? Мин дә чынлап әйтәм, ач капкабызны, күтәреп ал мине кулларыңа. Нәрсә курып торасың? Үзең чынлап әйтәм дисең. Мин шаярмыйм, Сәвия. Ник? Мин дә шаярмыйм. Түлүшкәне төшләремдә күрә идем. Шушы түлүшкә килене булырга булган икән. Мин бит сиңа бала-чага түгел, Сәвия. Бала-чага син, Илһам. Синең энекәшең синнән өлкәнрәк. Ничек шик сакларга алдылар сине? Син бит мине барып күрмәдең. Мәскәүгә китмичә шушында калам соң. Хәтта сине үлеп яратсам да, монда калмыйм инде мин. Бәлкем, минем белән Мәскәүгә китерсең? Ул вакытта мин риза. Мәскәүнең үзендә дә кеше болай да җитәрлек. Нәрсә калган анда миңа? Шулайдыр шул. Мәскәү Түлүшкә янында бер бәләкәй авыл гынадыр. Йә, ярый алайса, әйдә, матур итеп кенә хушлашыйк. Хушлашканда мин сиңа хәтта үбәргә дә рөхсәт итәм. Нигә аптырап карап торасың? Үпкәләмә син миңа, парлар түгел без синең белән. Ә нигә әйтәсең әле? Мин кайта торам. Сәвия, яратам бит мин сине. Яратсаң бар иде, мотоциклыңны кабыз да мине кайтарып куй. Тик дусларча гына, яме, әллә нәрсәләр уйлама. Юкса җәй кайтам да китәм. Хәзер, хәзер, Сәвия, хәзер. Хәзер, Сәвия. Хәзер, хәзер, әйдә, Сәвия. Әйдә, Сәвия. Хәзер, хәзер, Сәвия. Яраттым мин сине, Сәвия, чык миңа кияүгә. Эшләре пешмәячәк буланың. Нинди эш? Характерлары килешми. Абый аңа өйләнсә дә, яшәүләре авыр булачак. Менә дисеңме? Мин әйткәч, ышан инде. Әле нишләп йөрисең алар монда? Балан җыярга килгәннәр. Әнисе әни янына кереп китте. Монысы кермәгән булып кылана. Юк, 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 сөйләмә, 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 булмаган, сөйләмә, сөйләмә. Туктале, сөйләмә әле, Мәүлия. Сөйләмә, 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 булмаган, үзем дә авылда калганыма үкенеп ятыйм. Гомер буе утын ягып, сыер савып, көянтә чиләк белән су ташып, сыеры бар, бозавы бар, сарыгы бар, үрдәге бар. Тавык чебеше, казы үрдәге. Җитмәсә, эте белән мәчесенә кадәр ашарга сорыйм тагын, тәүбәсе тагын. Уф, җитмәсә, колхоз эше, юк, юк, юк. Ни хәлләрдә, Мәүлия? Ничек хәлләр? Ә нишләп йөрисең әле болай? Шамилә, чәй эчеп соң? Эчерде, эчерде, эчерде. Эчми тик менә минем кызым Сәүияне Мәскәүгә китәргә җыенып йөргән Сәүияне безгә безгә бирмәде. Юк, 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 Симеттә зарланып яшәгәнне шушында Түлүшкәгә китереп, кыр уртасында кыртавык шикелле иттереп яшәтергә инде монда Түлүшкәгә кыз бирәләр димени инде Иртуган Түлүшкәгә кыз бирәләр. Туктале, Мәүлия. Туктадым, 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 туктадым. Менә ике колагымның икесен дә синең якка гына куеп, сине генә тыңлыйм. Син бит безнең Шәүкәтнең ахире, синең белән сүзләр. Кем диде? Шул Шәүкәт белән безнең эшләр килешә, Мәүлия. Менә синең белән генә бераз, конечно. Әйдә, сөйләшик әле. Сөйлә, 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 сөйлә. Синең белән сөйләшүе бер кыйммәтле туган. Син бит безнең синең белән сөйләшеп кенә йөрдек. Ничә ел мәктәптә укыганда сөйләшеп тордык. Синең белән сөйләшүе бер гомер. Син теге минем арттан бераз йөреп алган идең болай. Яшь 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 шаярмагач та шаярасың инде. Шаярып кына йөр, шаярып кына йөр, яшь чакта шаярмагач. Әйе, кайчан шаярасың инде әле. Туктале, Мәүлия. Туктадым, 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 бит туган. Син нәрсә безнең белән кодагый булырга теләмисеңмени? Кодагый, кода, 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 кода. Юк, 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 иртәгә без монда Сәүия Мәскәүгә китә, сөйләмә, сөйләмә. Менә кияүгә чыккач киткән шул, яме? Ничек инде китмәс, ничек инде китмәс, китә, китеп торалар, ике ел буе озак клуб булып йөргән булып монда Мәскәүгә китеп торалар, китә, китә. Китә. Эй, туктале, Мәүлия. Туктамыйм, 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 туктамыйм. Шамил әкәй, өйләнешәләр икән сүзем юк. Без үзебез дә әти-әнидән тормадык. Балалар сүзенә каршы чыга торган заман түгел. Без үзебез дә әти-әни, әни сүзләреннән тормадык. Өйләнешәләр икән сүзем юк. Әнә Мәскәүгә барып өйләнешерләр. Кызыбызга урын урын тапканны киявебезгә генә урын табарлар әле, энеләрем. Сүзем юк, өйләнешеп сөйләнешеп. Әгәр кызыгыз безнең авылга килергә риза булса, Ничек инде, ничек инде риза була, ничек инде иртәгә берсе көнгә паспорттан учеттан төшерә дә китә Мәскәүгә, үзе китә, атлыгып тора, китә инде. Ничек инде Түлүшкәгә. Борчак пешмәде әле синең белән, Мәүлия. Борчак та пешми, бүтән нәрсә дә пешми. Минем кызның башын әйләндереп йөрмәсен, малаегызга әйтегез, Түлүшкәнең минем кызның башын әйләндереп йөрмәсен. Аннары кызлар башы әйләнеп була инде ул. Аннары әйләнә-әйләнә дә яшь соң була, аннары исләренә төшә төшүен, аннары бераздан әйе. Мәүлия, Түлүшкә дә Түлүшкә дисең. Үзеңне җәен, көзен безнең Түлүшкә авылына китеп тә торганың юк бит синең. Карлыганын, җиләген, баланын җыеп кына торасыз. Сорам. Бер дә Мәскәүләргә барып җыймагансың бит әле баланы. Безнең авылга килеп җыйгансың. Эй, Шамиләкәем, шул ташландык бакчаларындагы баланнар җәлмешәсе. Мә, мә, мә. Сәүия, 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 Сәүия. Ә, ә, киттеләр алар. Ничек, ничек киттеләр, кем белән кая киттеләр? Ник безнең малай белән мотоциклга утырдылар. Киттеләр. Бара монда Иртуган Шамилә, монда симетләр түрүшкәләде, монда Сәүия, Сәүия, Сәүия. Так. Әзерме барыгыз да? Так, ярар. Иптәшләр, товарищлар, утырышны ачык дип белдерәм. Каршылар юкмы? Юк. Тукталып калучылар юкмы? Юк. Ә син, Иршат? Абыема сүз әйтмәгез, зиһене таралган чагы. Ирбатыр Илсөя, әтисе әйтә башла. Ярар, исә башлыйбыз. Так, иптәшләр, товарищлар, болай була. Бүгенге утырышның көн тәртибе болай. Беренчесе хат уку, икенчесе колхоз бәрәңгесен алу, өченчесе үзебезнең бәрәңгене алу, дүртенчесе яңа уку елы башлану, бишенчесе, ә, бишенчесен соңрак әйтермен. Ярыймы шушы көн тәртибе? Ярый. Так, алайса эшкә керештек. Менә кызым, башла инде. Иптәш авыл хуҗалыгы министры, бу хатны сезгә Татарстан Республикасының Түлүшкә авылының Иштуганов Иртуган белән Иштуганов Иршат яза. Әтисе Иштугановларны бер генә тапкыр язырга кирәк инде. Соң, ничек инде шулай? Шулай тиеш әнисе, хәтерендә ныграк калсын. Ярар, ярар. Укы, кызым, әйдә. Без икебез дә механизатор, һәм тракторист, һәм комбайнер, һәм кирәк булса шофер да. Уракны бетердек, хәзер бәрәңге алырга керешәбез. Иртәгә бәрәңгегә чыгабыз. Шул эшкә тотынганчы сезгә бер сүзебез бар. Нигә бу авыл хуҗалыгы машиналары пештер-пештер генә эшләп чыгаралар икән? Тракторга сүзебез юк, анысына түзәргә була. Ә менә чәчкеч, комбайн, кукуруз комбайнының бер дә рәте юк бит. Ремонтлап интегәбез. Әле менә бәрәңге комбайны белән иртәгә кырга чыгабыз. Бер-ике буразна алу белән үк эштән чыга инде ул. Нигә шуларны адәмнәр итеп ясамыйлар? Шәһәр урамында йөрисе түгел, ләбаса алар белән кан-тәрле җирдә эшлисең. Сез бәлки кайсы җирләре начар дип сорарсыз. Аны саный китсәң, 50 битле хат язырга кирәк. Тумыштан ук гарип алар. Сез болай язганга безне гаепләмәгез. Үзебез өчен генә кайгырып язмыйбыз, без үзебезне тамакны көрәк-сәнәк белән дә туйдыра алабыз. Бүтәннәр бар бит. Сезнең тамакны туйдырырга кирәк ич безгә, шуңа күрә тиешле иптәшләргә чара күрегез әле, иптәш министр, кайнар сәлам белән Иштуганов Иртуган һәм Иштуганов Иршат. Соң нидән көләсең? Кызык ич. Соң кай җире кызык? Бөтен җире укыгач министр да көләчәк. Көлмәс. Көләрлек сүзләре юк анда. Министрлар синең шикелле ерак авыз түгел алар. Тәк, тәкъдимнәр юкмы башка? Әтисе, берәр сүз булмас микән? Сезнең дә тамакны туйдырабыз дигән өчен. Соң, нәрсәсе бар инде аның шул кадәрле? Булмаса да инде, әллә ничек, министр үзе дә эшли бит ул. Соң, мин эшләми дип язмадым бит. Мин бит икмәк үстерү турында әйтәм. Булса да инде, ул урынны сыз, әтисе килешеп бетмәс. Ярар, сызарбыз. Башка тәкъдимнәр юкмы? Әти, теге әштер-өштер дигән сүзне сызар, андый сүз юк бит инде татарда, ә? Түбән сыйфатлы дип язар шуны. Соң бөтен хатны бозып бетердегез бит инде. Соң миңа төн утырып яздым. Ярар, төзәтербез. Так, башка тәкъдимнәр булмаса, кызым Исияр, син әйбәтләп күчереп яз, синең язуың матур. Иртәгә җибәрербез. Адресы ничек була соң, әтәй? А, адресы? Ә, адресы Москва, министр сельского хозяйства. Табалар аны, таптылар моңарчы. Булдымы? Шуның белән. Алга таба дәвам итәбез, күчәбез икенче көн тәртибенә. Икенче көн тәртибендә безнең колхоз бәрәңгесен алу. Безнең берсе көнгә Казаннан чүпләүчеләр киләчәк булып. Без синең белән маха бирмәскә тиеш. Болай капалкалар ничә бар шикелле безнең инде синең белән. Әнисе, син дә безнең белән бәрәңге чүпләргә чыгарсың. Ул вакытта Илбарисны Ирбатыр син карап торасың, ишеттеңме? Ишеттем. Шулай. Илсөяләрнең дә больницасында бәрәңге чыгачаклар, кызым, син дә бәрәңге чүпләргә кайтырсың. Булдымы? Шуның белән өченче көн тәртибе тәмам. Күчәбез дүртенче көн тәртибенә. Барыбыз да беләбез, берсе көнгә 1 сентябрь. Алдан сөйләшкәнчә, безнең авылда мәктәп булырга тиеш, укытучы, укытучы килгәнне көтәбез. Ә килмәсә нишлибез? Соң, килмәсә, җыйнам да Казанга барам, министрга керәм, үземнекен итәм, укытучы килсен. Так, улым, Ирбатыр, синең китап дәфтәрләрен тәртиптә монда? Барысы да җитәрлек, әтисе. Менә шулай, әнисе, үзебезнең сүздә торабыз. Булдымы? Булды. Күчәбез бишенче көн тәртибенә. Так, Ирбатыр улым, кереп тор әлегә. Ирбатыр, әтиең ике әйткәнне көттермә. Бар, бар. Ничек калган соң инде? Так, сүз бик җитди булачак, Исия. Әгәр дә көлеп утырган булсаң, кереп кит, яме. Көлмим ич инде, әтәй. Мин менә болай уйлыйм. Быелдан калмый Иршатны өйләндерәбез. Башыңны читкә борма инде, улым. Монда бит сине өйләндерү турында гына түгел, безнең авылның киләчәге турында сүз бара. Так, барыбыз да беләбез, Ишатның күңеле Шәүкәт кызы Сәвиядә. Исия, мин сиңа әйттем. Күрмим ич инде, әтәй. Так, Ишат улым, давай, сүз сиңа. Нәрсә әйтим мин? Сөйләштеңме син Сәвия белән? Сөйләшкән инде, сөйләшкән. Исия, тик кенә утыр. Чыкмый ул миңа, Мәскәүгә китәм ди. Яратмыйм димени? Ник? Алайса яратмагач, нишләп 4 ел буе башын әйләндереп йөрткән соң ул? Соң әнисе хәзер ничек соң инде? Китсә китсенме соң инде? Китсен дип торып булмый инде, әтисе. Китәр дә барып, эзләп табаннар бит киткәч. Эй, Иршат улым. Син үзең Сәвияне яратканга чынлап ышанасыңмы соң? Син чынлап ышанасыңмы? Ничек инде ышанмыйм? Ышанмасам. Әтисе үзебезгә сөйләшеп карамый. Соң сөйләштек ич инде. Сәвия белән ни? Кирәкми, көләчәк ул миннән. Соң көлдереп торгач көләчәк инде билгеле. Эх, үз кулымда булса шушы, ә? Әтисе сабыр гына, сабыр гына. Соң сабыр дип торып булмый инде монда әнисе. Сабыр дип торсаң тотарлык китеп барыр. Эзләп тап син аннары. Эй, китмәде ул Мәскәүгә, юри генә әйтте ул аны. Юкла, белештем мин аны. Китү өчен анысы, дөрес. Эх, абый урында үзем булсам. Син үз урыныңны бел, Исия. Сәвия, Сәвия, нәрсәсе бар шул Сәвиянең бер кыланышы? Алай дип әйтмә инде. Так, мин менә болай уйлыйм. Тотарга да Шәүкәт кызын. Урларга. Әйе, урларга кирәк. Урлагач бер кая да китә алмаячак. Урлашырга ярамый. Ярамый. Урларга дигәч, урларга. Әнә, Илсөяр белән егете күл буенда йөриләр. Эй, Иртуган, картаябыз микән инде? Берсе өйләнергә, икенчесе кияүгә чыгам ди. Илсөяргә иртәрәк тә инде анысы. Яшь егет монда, шәп егет булган вакытта чыгып калсын әнисе. Шәп нәселдән бит. Анысы шулай да инде. Әллә кияү кеше үзебезнең авылга күченеп килсен микән? Кирәкмәс, әнисе. Йортка кергән ир-ат куркак була ул. Безнең авылда куркак нәсел үрчетмәбез. Эй, булдыра алмас әтисе. Булырга охшамаган, бигрәкләр юаш шул Илшат улыбыз. Үзең үстергән бала турында андый сүзләр әйткәнгә әнисе. Кеше көлкесенә генә калмасак ярар иде инде әтисе. Үзе теләмәгән кызны урлагач, рәхмәт тә әйтмәсләр. Соң, ничек инде теләми ди ул, ә? Нигә алайса 4 ел буе башын әйләндереп йөрткән соң ул аны? Эй, әтисе, үзеңә барасың калган икән. Син барсаң, буш кайтмас идең. Шулай. Мин бит үземә тиешлесен урлаган әнисе. Урламадың инде, үзең теләп бардың. Кирәген урладым, әнисе. Анысын да үзем теләп бирдем. Телең бигрәк тәмле синең, әйме? Әйдә үбешик әле. Кая алып килдең син мине? Сәвия! Юлга ярында гына йөртәм дидең дә, кая алып килдең? Сәвия, тыңла инде, нәрсә булды соң сиңа? Хәзер үк кире кайтарып куй мине. Сәвия, тыңла инде! Әйт, кая алып килдең? Түлешкә ич, Сәвия! Түлешкә? Нәрсәгә син мине түлешкә алып килдең? Алып килмәдем, алып кайттым. Ничек алып кайттың? Урладым мин сине, Сәвия. Урладың? Ничек инде урладың? Мотоциклга утырып су буенда йөрибез дидең дә урладың. Ни өчен урладың? Үзең теләп риза булып кияүгә чыкмадың ич. Нәрсә сөйлисең син, ә? Хәзер кире кайтарып бир. Кайтармасам нишләтәсең? Нишлиме? Нишлиме? Яратам мин сине, Сәвия. Тукта әле. Мине урларга сиңа кем өйрәтте? Үзем. Эх, син! Мине кем дип белдең син? Хәзерге заманда кызлар урлыйлар димен, әй. Моның өчен беләсеңме? Беләсеңме сиңа нәрсә була? Булса булыр инде. Җибәрем, Сәвия. Яратам сине, Сәвия. Куркытама. Хәзер каравыл кычкырам, бөтен районны җыям. Нәрсә карап торасың? Хәзер кайтарып куй мине. Сәвия, син миннән көләсең, име? Пешмәгән, җебегән дисең. Нигә син миннән көләсең, Сәвия? Син бит үзең дә мине яратасың, Сәвия. Яратмыйм. Яратасы. Яратмыйм, яратмыйм. Яратмыйсыңмы? Яратмасаң, мин дә сине яратмыйм. Ә? Нәрсә? Ничек инде ул? Яратмыйсың? Кайтып китә аласың Симетеңә. Кара син аны. Нинди икән? Нинди? Кайтарып куй мине хәзер үк. Беләсең килсә, егет булган егетләр кызлар урламый. Кызлар алар артыннан үзләре җөгер. Миңа андыйлар кирәкми. Кирәкмәсә элек нинди? Ачуны китермә, Сәвия. Нишләтерсең? Яратам бит мин сине, Сәвия, нигә шуны аңламыйсың, ә? Йөрәгемдә утлар яна, һич төшенмисез. Арагыздан берегезне сөйгән өметсез. Эх, сез матур кызлар, ник шаяртасыз? Йөрәгемнең януларын аңламыйсыз. Көләсеңме? Көл, көл, көлеп кал, Симет кызы, Сәвия. Учлап җыйдым мәтрүшкә, өем Учлап җыйдым мәтрүшкә, өем Симет авыл кызларының аягы кәкерүшкә, Симет авыл кызларының аягы кәкерүшкә. Нигә көлмисең? Нигә көлмисең? Көл инде, көл, Симет кызы, Сәвия. Илшат, син шаярасыңмы, әллә чынлапмы? Үзең әйттең, мин шаяра белмим. Илшат, тыңла әле, әнә җылый. Кем җылый? Миннән куркып сезнең өйнең бүрәнәләре җылый. Усал бит мин, явыз бит мин, Симет кызы бит мин. Бездә сездән ким түгел, Симет кызы, Сәвия. Илшат, матурым, бәгырькәем. Нәрсә инде? Бер генә тапкыр әйтәм дә, алайса үзем китәм. Китәм бит. Сәвия! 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 Чибәр бабай, Әнисе. Сәвия инде! Сәвия! Әйтмәдеңме, мин сиңа барып үзебезнеке буласың диеп. Сөйләшеп торма әле, авыл башына мотоциклын алып кайт. Моның өчен җан бирәсең. Сәвия! Булды, улым, чибәр булды. Кайтарып куй. Сәвия! Нәрсә бар монда? Нәрсә булсын, менә алып кайттым. Әле алып кайттым. Нәрсә түгел, кем? Илшат, улым, әниең белән алай бит сөйләшмә әле. Әтисе, Сәвия ич бу Шәүкәт белән Мәүлия кызы. Исәнме, кызым Сәвия? Нихәл, Сәвия кызым? Кайтарып куегыз мине кире. Әйттем ич мин сезгә, чыкмыйча ул дим. Аңлатып сөйлә әле. Соң нәрсәсен аңлатасың инде аның, ә? Алып кайтыгыз идем, алып кайттым. Бутама инде, улым. Күпне сөйләмә әле, улым. Кайтарып куегыз мине хәзер үк кире. Кызым, Син кайтармысың, кызым? Менә бит инде урам уртасында кычкырып сөйләшеп торып булмый. Авыл халкының ишетүе бар. Бар әйдә керегез өйгә. Керми, бер кая да керми, булгач керми. Керми дип торып булмый инде монда хәтле килгәч. Әйдә, әйдә. Мин килмәдем, мине ул урлады. Ничек инде ул? Соң аның бит исеме бар. Кермим, булгач кермим. Әйдә, әйдә. Барыгыз инде керегез, кызым. Анда Шәүкәт ахир үпкәләр, кызын чәй эчәргә дә җибәргән дип әйткәндер. Бар әйдә керегез инде, бар. Юк, кермим. Кермим булгач кермим. Күп сөйләшеп тор әле, кил әле монда. Нишли? Нишләсең тыпырчына? Син яратмый мине һаман. Кара әле, канамаган мәт. Эй, улым, моны хәтле генә алай ел кыз урлаган вакытта. Әле мин әйтәм, булдыра алмассың дип уйлаган идем. Молодец болай булгач, булдырдың. Егетлегеңне күрсәттең. Күрсәттең, күрсәтер әле үзе дә. Һаман яратмыйм димени? Әйттем ич инде. Ай, барыбер китмәячәк ул. Китә. Ә әйтәм, китми. Китә ди. Әйдә бәхәсләшәбез. Соң син каян беләсең аны? Соң, мин бит инде әниең белән 24 ел яшим. Әни шул. Соң, әниең булса, барыбер хатын кыз. Без ирләр генә ул, яратам, яратам дип кычкырып йөрибез. Хатын кыз ул, киресенчә, яратса да яратмыйм ди. Хатын кыз ул шундай була, шундай. Беләсеңме, хатын кыз ул көтүдәге менә теге кәҗә төсле. Бер алдан йөри. Ә без ирләр сарыклар кебек шуларга ярәбез. Бар әйдә кер. Керми. Бар инде әйдә. Әниең кулына эләксә, синең юлбарыс та әбигә мин башларга башламый бар кер. Тыпырчынса чыгам да китә. Чәнс. Майлаган кебек. Ниләр сөйлисең? Сөйләми, тыңлап кына утыра. Мәүлия кызы да тыңлап кына утыра белер икән инде. Бер дә әнисенә охшамаган. Әтисе, мин сиңа әйттем бит инде, кодагыйга тел тидермә диеп. Әйттең, әнисе, әйттең. Туй расходларына күпмерәк кирәк булыр икән? Егет өчен акча жәлләмәбез. Үзе эшләп тапканы да биш туйга җитәрлек. Мин инде кызганып әйтмим. Карап-карап торам да киленебезгә. Бигрәкләр сөйкемле инде. Җылаганда сөйкемле, көлгәндә тагын ничектер. Менә җылавы бераз начар, конечно. Чыннан да яратмыймы микән ни, риза түгел микән ни? Риза булмаганнан түгел инде ул, риза. Беләбез без симекләрне. Үзләренчә булмаганлыктан, гаделлектән генә риза булмый торалар алар. Әнисе, тот, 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 әнисе, тот! Пешмәгән! Урлап алып кайткан кызын да ычкындырды бит ул! Ошамаса үзең алып кайт. Эй, әтисе, кызлар бетмәс, язмаган малдыр. Үкенер инде үкенүе. Үкенер, үкенер. Мин дә инде калдырып чыгып киттем. Хатын-кыз калдыралармыни инде ир-атка ышандырып. Эй, башым. Яңадан елый. Эй, уянып беттеләр инде. Әйтә, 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 ай Аллам, яле, яле, сөйләп бир әле, нәрсә күргәннәрен сөйләп бир. Берсен дә калдырмыйча сөйләп бир, ишетсеннәр бөтенесе, нәрсә күргәнен сөйләп. Исәнме, Мәүлия! Исәнләшкәнче соңыннан да исәнләшербез, исәнләшүен соңыннан да исәнләшербез. Башта минем кызым кая куйган, әйтегез әле, исәнләшкәнче соңыннан да исәнләшербез, әйт. Соңыннан. Апа, мин килергә чыкканыйм үземнең авылга. Әй, әй, әй. Туган авылга килмиләр, Галимҗан. Туган авылга кайталар. Ярар, ярар. Минем коньякка җирәнә Камчаткадан кайткан авылдашым танымаска охшамыша. Сөйлә инде, сөйлә, ни күргәннәреңне сөйлә. Менә моның пацаны, Саулия апа. Сөйлә, сөйлә, сөйлә. Синең кызны матайга утыртты да. Сөйлә, сөйлә. Мәссәлам. Сөйлә инде, сөйлә инде, сөйлә инде. Бүген син яңа чыктың аннан. Менә, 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 менә. Кайда минем кызым? Минем кызым кайда? Минем кызым кайда? Торсам, Мәүлия икән. Саумы, сәламәтме, Мәүлия? Син теләмәгән идең дә, кодагыйлар болай яздык бит әле. Кодагый булганчы, Шамилә, башта минем кызны кая куйганыгызны әйтегез. Кодагый булганчы, алай гына кодагый булып булмый әле ул, кодагый булып булмый әле ул җиңел генә. Кая куйдыгыз минем кызымны? Минем кызымны кая куйдыгыз? Кая куйдыгыз минем кызымны? Между прочим, кыз урлаган өчен 10 елдан да ким бирмиләр. Нишләп утыра бу сукбай? Мин законны беләм. Мин бөтен дөньяны айкап чайкаган егет. И, кая әле килә? Кая куйдыгыз кызымны? Кая куйдыгыз кызымны? Шушы көнгә калганмыни кызым? Урлатыр өчен кыз үстергәннәр бит. Әй, кая куйдыгыз? Кая куйдыгыз? Кая Тукта әле, Мәүлия, тукта әле. Туктамыйм, туктамыйм, калдырдыгыз кеше көлкесенә, кеше көлкесенә Соң колак калдырдыгыз. сузланма инде, Мәүлия. Кем сине кызың урласын ди ул? Урламагач, кая киткән, кая киткән? Кая киткән Сәвия? Безнең малай белән матур гына гүләйтеп кайтып керделәр дә. Гүләйтеп торган кыз үстермәдем. Кыз үстермәдем, гүләйтеп торган. Минем кызым Саба районында бер дигән, Татарстанга бер дигән кызымны гүләйт итә дип әйтеп, шушында түлешкә килеп минем кызымны мыскыл итәр өчен үстердем менә соң мин. Минем кызымны чәчләреннән генә сыйпап, монда күз өстендә каш булган күз яше кебек чиста кызымны шушының өчен үстердем менә мин мыскыл Мәүлия, итәр өчен. синең кызың бер дигән булса, синең кызың бер дигән булса, минем улым да бер дигән. Армиядән кайтып түш тутырып сначала алып кайтты. Беләбез инде, беләбез, Ансар, әйе. Монда көйләр менә тумыш балалар. Безне түлешкә безне мыскыл итеп торгач та монда. Синең авылда син электр яндырып та эзләп таба алмыйсың инде улымны. Минем улым шикелле, минем улым шикелле. Түлешкә өчен кыз үстермәдем, кыз үстермәдем, түлешкә өчен минем кызым чәчләреннән генә сыйпап, аркаларыннан гына сыйпап, әтисенең үсләрен тезләренә үсти-үсти иттереп, түлешкә өчен кыз үстермәдем, үстермәдем, кыз үстермәдем. Мәүлия, без дә кыз үстерәбез, үсти-үсти иттереп без дә кыз үстерәбез. Синең кызыңның аркасына сыйпап торырлык. Әйе. Чәчләренә сөеп торырлык кына, телебез дә кырмаган, йөрәгебез дә туктамаган. Безнең түлешкә безне мыскыл итәчәк, безнең түлешкә. Йокла, балам, йокла, балам. Йокласаң, сөт бирермен. Мәчебезнең койрыгыннан курчак ясап бирермен. Йокла, балам, йокла, балам. Йокласаң, төш күрерсең. Әйдәгез инде тизрәк, әйдәгез инде, әйдәгез. Эй, Аллам, әкрен йөриләр инде болар. Чыгыгыз инде тизрәк, әйдәгез, керегез инде. Нихәл, Иштуганов? Ай, Аллам. Утыр, нигә сикереп тордың? Олылар кергәндә утырып торырга ярамый. Бигрәкләрдәген тәртипле инде үзе. Укырга бармадыңмы? Бармадым. Укытучы бирегез. Юк бит укытучыбыз. Кая, әтиләрең өйдәме? Юк, бәрәңге алырга киттеләр. Үзегезнекенме? Башта колхозныкын аласы бит инде, шуны да белмисезмени? Тик Илшат абыең да бәрәңге аламыни? Мин каян белим? Үзең бит председатель, үзең бел! Атасы, анасы, баласы, чагасы, барысы бер сорт. Эй, Эй, Наилә апа, бер сорт булуы яхшы инде аны. Әйдә, эшләгән җирләренә барыйк. Кайтып китте дигән. Эй, эшләгән җирләренә барып йөрү килешмәс. Кеше эшләп йөргәндә борчып йөрү килешмәс. Хәзер менә обид та җитә, ха, үзләре дә кайтып төшерләр. Кайтып китте дигән булалар, кайтып киткән булса Сәвия өйдә булыр иде, өйдә юк Сәвия. Шәүкәте дә бит әле кайтмый. Казанда йөри, бикләп, яп, бикләп яшереп куйганнар алар аны менә. Шәүкәт тә кайтмый, менә кызын урларга төшә монда. Кайтырлар хәзер. Син, Мәүлия, күп сөйләшмә әле. Болай да монда нервы кайнаган чак. Сорамыйча урламаганнардыр. Илшат бит инде ул безнең тиле егет түгел. Каясың алайса, Сәвия? Сәвия кая аласың алайса? Син дә шул түршкәләрне яклап, абыйларыңны яклап, монда миңа Туктыйсыңмы син, Мәүлия, юкмы? Туктамыйм, туктамыйм. Әнә, күп сөйләшсәң, хәзер кайтабыз да китәбез. Җәяү йөрисең, монда колхоз техникасын утыртып йөрткәнгә рәхмәт юк, эш кайнаган вакытта. Йөртсәң, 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 колхоз машинасы, әллә үз машинаңа утыртып йөртәсең, бәс, тагы тәүбә колхоз машинасына утыртып йөргән. Мәүлия, кызың бит колхозныкы түгел, әнә, Мәскәүдән килеп эзләсеннәр. Артык мал монда урланса ни, югалса ни. Киткән әле минем кызым Мәскәүгә, киткән әле минем кызым, кара минем кызымны артык мал ди, Наилә, минем кызымны артык Кирәк мал ди, киткән булмаса, кирәк булса җибәрмәс идең әле Мәскәүгә. Киткән әле, yoklama, Айтуган. yoklama. Айтуган. Сүз Мәүлия кызы турында бармый. Сүз урлау турында бара. Әйе. Без монда урлык фактын тикшерәбез. Шулай Наилә, әйе. Каз урланса да тикшерербез. Кыз урланса да тикшерәчәкбез. Нәрсә, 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 Наилә, каз дидеңме? Наилә кәем, каз дидеңме? Минем кызымны казга тиңләп, Наилә кәем, кызымны, казым, кызым, кызымны, бәс тә шулай. Мәүлия, урлаганнарына сөен, сөен. Начар нәрсәне урламыйлар бит аны. Yoklama түршкәләрне, yoklama түршкәләрне, yoklama түршкәләрне. Беләм мин ул түлешкәләрне. Әйе. Алар мине заманында урламакчылар иде. Кит. Әйе. Эй, Наилә апа, кирәге шул хәлек кенә булгандыр. Куып кына тоталмадылар. Кирәгез булса, куып тоткан булырлар иде. Иптәш Иштуганов. Нәрсә Иштуганов, Иштуганов? Монда кереп, тентеп йөри алмыйм бит инде. Мин бит, бу бит минем эш түгел. Әнә, милиция чакырырга кирәк, ей, милиция. Әйе. Кайтты, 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 кайтты. Менә Шамил әкәем. Ике председательнең икесен дә алып килдем. Болар гына җитмәсә, милиция чакыртам. Кая куйдыгыз минем кызымны? Әйт, кая куйдыгыз минем кызымны? Исәнме, Мәүлия, исәнмесез? Әйдә, өйгә керәбез, өсләрне алмаштырып юынам да, баламны имезгәндә Илбатыр чәй куя торыр. Ну, Мәүлия, бәрәңге каерылып уңган быел. Анда бәрәңге кайгысы. Түлешкә басуы, түлешкә басуы шул инде. Быел яңадан симетләрне ашатабыз инде. Әйдә, Иртуганда һәм кайтып җитер әбәткә, әйдә, әйдә. Шамилә, малаегыз кайда? Кайсысы, Наилә? Безнең алар бишәү. Җиңги, кыланма инде, кыланма. Чыгар, яхшы чакта Наилә кызымны. Чыгарыгыз, кая куйдыгыз кызымны? Чыгарыгыз. Ничек чыгар, әллә Сәүия кайтмадымы? Кайтмады, ничек кайтсын? Кичә дә чынлап әйткән идем, бүген дә. Мәүлия, кызым менә шушы якка кайтып китте бит, менә шул якка, валлахи. Кызым, кызым. Иртуган, Иршат улым, Сәүия өенә кайтмаган ди, нишлибез? Ничек кайтмаган? Ник олы башлар белән ялганламыйлардыр инде. Эй, Мәүлия җаным. Сәүия! Менә абый, кара, шәндәсенең кыланмышларыгыз. Милициягә хәбәр итәргә кирәк. Телефон бармы биредә? Күлләргә баттым икән, суларга актым икән. Кызым, кызым. Мәүлия апа, Сәвияне тоттым. Кая? Иртәгә авылда изегез булмасын. Зачем дип сорарга рөхсәт итегез. Яшьләрне җыеп, аракы эчертеп йөргәнегез өчен милициягә тапшырырга да күп сорап тормабыз. Эй, милая! Деревня, деревня! Милиция күргән юлар синең! Милиция! Ә сиңа Иртуган барыбер җавап бирергә туры киләчәк. Закон каршысында. Ике авылдагы күпер, ике авыл арасындагы күпернең ремонтлый алмыйсың Наилә. Монда закон дип сөйләшкән булма инде, яме. Мин сине үткән сайлауда да сызмаган идем бюллетеньнән. Бу юлы кычкыртып сызачакмын. Син сызганнан үкереп җылармын инде. Җыларсың. Мин генә түгел, авылыбыз белән сызсак, җыларсың. Җылармынмы, юкмы? Иртәгә малаегызны мәктәпкә илтмәсәгез, мин сезнең белән башкача сөйләшермен. Аласызмы сез миннән бу баланы? Гел синең белән генә яшәсәм иде ул, әйеме, әнәй? Елдан-елга рәхәт, ул синең яныңда кала. Әнәй, әллә чыкмыйм микән кияүгә? Әллә ничек шунда, ияләшеп бетеп булмый Симеткә, гел өйгә кайтып торасы килә. Эй, кызым, хатын-кызның урыны ире янында шул. Кызым, синең белән җан тыныч шул. Абыең гына бигрәк яратадыр инде Сәвияне. Бигрәк кире беткән икән име Мәүлия кызы. Китмәде ул Мәскәүгә, клубта да күренми диләр. Гел өендә утыра икән. Бер көнне урамда күрдем. Кеше дә әйтеп исәнләште. Ничек булгандыр. Эх, абый барса. Эй, кызым, барамын инде ул шунда. Шушы шау-шудан соң. Симет ягына борылып та карамасы, эшкә барасы булмаса. Әтиең дә озаклады, кызым. Булдыра алмас инде. Риза булмаслар инде. Әнә бит, әнә, безнең әтинең гомере озын була. Нихәл? Нихәл, әнисе? Исәнме? Сагындыгызмы мине? Сагынмыйча инде. Өч көн бит. Я ничек соң әтисе? Әйбәт! Бардым, кердем министрга. Элек кенә ул, тыңлый белмиләр иде. Хәзер тыңларга өйрәнгәннәр. Хәл итербез диделәр, Алла бирса. Ә әлегә малаегыз үзәктәге мәктәптә укып торсын диделәр. Син шуларга ышанып кайттың. Ә нигә ышанмаска? Бигрәк бер катлы инде син Иртуган. Ник алар хәл итәбез дигәч, алай эшләмибез дигән сүз бит инде ул кешене юмалау өчен генә. Эх, Иртуган. Син менә Айтуганны гел миңа китерәсең монда, әйме? Айтуган кем инде ул шул хәтле, әйт әле миңа. Айтуган да инде менә нәкъ шулай Айтуган. Хәл итәбез, хәл итәбез дә берни эшләми. Кемнән өйрәнгән дип беләсең инде син аны? Бер көнгә дә җибәрмибез Симет мәктәбенә, бер көнгә дә. Менә әтисе, син булмаганда район үзәгеннән килделәр. Өчәүләп килделәр, өчәүләп үгетләделәр, өркетеп тә карадылар. Райком председателе, район мөдире, райком секретаре. Һей, нәрсәгә аны өркетергә? Хәл итәрлек булгач тотсыннар да җибәрсеннәр укытучы. Син үзе улай сирәк ялгышасың инде, әнисе. Бар әле. Ярар әйдә. Ни хәлдә балалар, бер килешме барысы да? Нинди яңалыклар бар? Барыбыз да сау сәламәт, әтисе. Менә Исия кызыбыз да кияүгә чыгам ди. Соң, ничек инде ул? Абыйлары өйләнмәгән килеш кияүгә чыгу ди, ә? Беләм. Мәүлия килә түгелме соң тегендә? Беләм. Исәннәрмесез? Исәннәрмесез? Саулармысыз? Бигрәк кем булдыгыз инде, отамагын бүлешеп талашмагыз инде, бигрәк тә шул кадәрле. Бер уйлап йөрисез, бер килеп тә карамыйсыз, ни хәлгә килеп китә торган. Мәүлия бераз сулыш ал. Ни булды, Мәүлия? Соң, әйбәт кенә, әйбәт кенә сөйләшкәндә була инде ул, без бит дошманнар түгел сезгә. Шул кадәрле. Ни булды соң, Мәүлия, аңлат әле. Ни булды, ни булды, ни булды? Ни булганын беләсең, бер уйлап йөрисез, бер килеп тә карамыйсыз. Кешеләрдән дә сорамыйсыз, сорашмыйсыз, нишләп яталар икән болар дип мыскыл иттереп минем кызымны куып кайтардыгыз да. Ник сез куып кайтарганнан соң соң әнә Шыңардагы апаларына барып утырган да, җылаган, җылаган, җылаган да име. Малаегыз килмәгәч, артыннан җылаган, җылаган, җылаган да, ха, өйгә кайтып утыра. Мәскәүгә дә китми. Сез дә әллә кемне тапмассыз әле, бигрәк әллә кем булдыгыз сез дә, сез дә әллә кемне тапмассыз әле. Бу кадәр хезмәт итәбез дигәч тә. Кирле-мырлы сөйләшмә инде, Мәүлия. Кирле-мырлы, кирле-мырлы, кирле-мырлы булмасаң, хатын-кыз булмас идем мин, ир кеше булыр идем. Әнә, Шәүкәт кирле-мырлы дип тормый әле. Рәхәтләнеп яшисез ул менә, кирле-мырлы. Бер урлыйсыз, бер килеп тә карамыйсыз. Ник Сәвия үзе теләмәгәч? Теләмәгәч, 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 кая беләм син теләмәгәнен? Харам икән, урлап киткән икән. Сине тотып урласалар, син дә качар идең, мин дә качар идем. Менә хәзер утыра авызын бүлчәйтеп, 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 бүлчәйтеп дә чыгып куяр берәрсенә кияүгә. Шул булыр безгә гомерлек хәсрәт. Әнисе, ишетәме соң? Иршат бу вакытта өйдә түгел инде, әтисе басуда. Әйдә әле, Сәвия чәй эчик әле, әтисе әйдә сөйләшик. Чәй эчеп кенә инде ул сөйләшкәндә болай да ул әле әйбәт кенә инде матур гына инде. Әйдә әле, әйдә әле, Сәвия. Мәүлия. Сәвия кызыбыз да инде. Әйдә. Әйдә әле, Мәүлия. Әллә самавырыбыз да кайнар? Әйе. Әй. Болар һаман чәй өстендә икән әле. Башта исәнләш, Микәш. Нихәл, абый? Нихәл, Чинги? Нихәл, Мәүлия? Нәрсә моңаеп утырасың? Әллә бу юлы үзеңне урладылармы әллә? Көлмә, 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 көлмә. Әллә кем түгел әле кеше көлкесенә куймаган, көлмә, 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 көлмә. Казанда булгансыз икән, Иртуган. Булдым шул, Наилә. Нәрсә, синнән рөхсәт аласы идем әллә? Я инде, я, син бит колхоз члены. Чамалап сөйләш, чамалап. Дисциплина дигән әйбер бар бит бездә. Син, энекәш, мин тракторда 15 сәгать эшләгәндә ул хезмәт дисциплинасы турында сөйлә, яме? Борчылма, Наилә, мин дә барып, сине хурлап кайтмадым. 20 көн вакыт үтеп китте. Малаегыз укымый. Нишләп укымасын? Укыр. Көн саен мәктәпкә алып барам, формасын кидерәм. Сәгатемә карап, дәрес укытам. Ә менә хәзер кайда? Кайда булсын дәрестә, әнә, алмагач төпләрен йомшарта. Хезмәт дәресе бар, Наилә. Ну, кыландырасыз, ну, кыландырасыз. Безгә кылансак та ярый, без бит авыл малае. Эй, шул юк кына малай өчен мин генә ничәнче мәртәбә киләм шушы Түлүшкәгә. Ярар, борчылма, Наилә. Алла бирса, Ирбатыр үскәч, сиңа дип атап, 1 тонна икмәк игеп бирер, яме? Ә нигә 1 тонна? Нигә дә? Журналга язганнар бит. Кешегә ел әйләнәсендә яшәр өчен 1 тонна икмәк кирәк дип. Наилә апа, моның сүзе бетмәс. Әйдә, сүзегезне әйтегез дә, кайтыйк, китик. Так, менә болай була. Иртуган белән Шамилә. Бүгенге көндә районда сезгә теләп килүче укытучы юк. Районда да эзләп караганнар. Без аларга ярдәм иттек. Менә сөйләштек тәге. Укытучы тапканчы Хидиятуллинаны күндердек. Специальный белеме булмаса да, балага ярап торыр. Ул килергә риза. Менә сез дә квартирада торырга теләми. Калганын үзегез сөйләшеп бетерерсез. Кем соң Хидиятуллина? Кайда соң? Белмисезмени? Мәүлия апа кызы Сәүрия бит инде ул. Риза булдымы? Эй, кешеләр белән сөйләшә белергә кирәк. Мәүлия. Так что, абый, болай була. Дәрес беткәч, Сәүияне кайтарып куясың Симеткә, иртән наоборот. Бер вакытта үзегезнең техникагыз бар, юыш вакытта колхоз булышыр. Килеште? Аңлашылдымы? Не, не, Мәүлия дәшмә. ничек, ничек инде ул, ничек инде ул? Килешмәгәндә. Торыр шушында кал. Нигә квартирында ничек инде тормый инде ул? Ул Торыр. китерәсең син, Мәүлия, Наилә апа. Әйтегез дә сүзегезне кайтабыз. Киттек Торыр әйдә. инде, торыр. Та юк, ашыкмагыз инде, иптәшләр товарищлар. Әйдәгез, менә болай итик. Без инде Шамилә белән күптән сезне чәй эчертергә йөри идек, име? Сыйларга йөрдек. Әйдәгез әле, рәхим итегез әле. Әйдәгез, әйдә. Әйдә. Исәннәрмесез? Юк, әле сез һаман китмәдегезмени? Карагыз әле, кая китим мин? Минем урыным шушы авылда. Кирәк икән китәм, кирәк икән калам. Барыгыз үзегезнең авылга китеп команда иттегез. Теләсә кая китегез. Безнең авыл советын, авыл советы территориясендә генә күренмәгез. Брат, көрәк кенә биреп тор әле, пожалуйста. Нишлисең аның белән? Агач утыртам. Мин кайтып күз алганчы үсә торсыннар. Молодец. Ни эшлисез соң сез? Ә? Сөйләшәсез дә сөйләшәсез, сөйләшәсез дә сөйләшәсез, сөйләшәсез дә сөйләшәсез. Аннары иртүк уятасыз. Әни! Нәрсә монда, кызым? Нәрсәгә җыелдыгыз сез монда? Антон, уянып кайтып килә! Хөрмәтле тамашачылар, сезнең каршыгызда Саба муниципаль районы балалар иҗат үзәге коллективы Туфан Миңнуллинның Без бит авыл малае дигән спектаклен тәкъдим итте. Рольләрне башкардылар. Галимҗан Дамир Закиров. Рольдә Ринат Һадиева. Айтуган Фәрит Абубакиров. Рәзия Гөлия Полякова. Илсөяр Нәргизә Гатина. Илбатыр Айзат Вахитов. Сафия Фәридә Гайнетдинова. Итуган Айнур Кариев. Сания Альмира Давлетшина. Илшат Искәндәр Заһидуллин. Тавыш операторы Ринат Исмәгыйлов. Һәм безнең режиссер Айрат Зиннуров. Хөрмәтле тамашачылар, хөрмәтле симетлеләр, сабалылар. Бүген сезнең каршыгызда чыгыш ясаган район балалар иҗат үзәге коллективы зур коллектив түгел. Шушындый кечкенә генә коллективның чыгышын шулай итеп зурлап каршы алуыгыз, алкышлавыгыз өчен сезгә чиксез рәхмәтебезне белдерәбез. Иң беренче Туфан Миңнуллинның нинди әсәрен сәхнәләштерик икән дип карагач, менә шушы әсәренә тукталырга булдык. Ни өчен дигән вакытта якын тема, авыл темасы. Без барыбыз да авыл балалары бит. Һәм инде шуннан соң безнең режиссерыбыз Айрат абый Зиннуров шушында анда башка төрдә авыл исемнәре иде. Шушы җирлеккә туры килә торган булгачтын андагы вакыйгалар авылның исемнәрен үзгәртергә тәкъдим итте. Һәм шушы исемнәр Әгәр дә Туфан абый исән булып, ул моны белгән булса, шушылай итеп аның әсәренә әзрәк үзгәреш кертелгәнне, ул үпкәләмәгән булыр иде. Чөнки нинди исемнәр, нинди авыл исемнәре икәнен белгәннәр соң, ул моны бик дөрес итеп кабул итәр иде дип уйлыйбыз, чөнки симетләргә үпкәләп булмый, шулай бит? Менә бүген без барыбыз да рухи азык җыеп кайтып китәбез. Мөхәммәт Мәһдиев тә әйткән, ничек ач торып булмаган шикелле, театрсыз да яшәп булмый дип. Чынлап та менә бүген безгә, безнең инде коллектив сезгә, безгә рухи азык бүләк итте. Әйткәнемчә, безнең коллективыбыз зур түгел. Һәм инде анда безнең театр белгечләре дә, театр түгәрәге алып баручы белгечләр дә эшләми. Монда сезнең каршыгызда чыгыш ясаучылар, алар бүлек мөдирләре, җитәкче урынбасары, шулай ук инде кул эшләре белгече, хореограф, вокалистларыбыз һәм безнең ике укучыбыз да шулай ук катнашты, безнең активистларыбыз. Бөтен эштә хәзерге вакытта ярдәмчеләребез, менә Айзат белән Нәргизә. Әле безнең киләсе атнада шундый зур проектыбыз бар алар белән. Әлбәттә, менә балалар, шушы иҗади коллективтан чыгыш ясавыгыз сезнең күңелегездә нинди генә киләчәктә белгечлек сайласагыз да, бер матур истәлек булып калсын иде. Әйткәнемчә, менә шушы кечкенә генә коллектив белән шуны сезгә ошый торган итеп башкарып чыкканнар икән, без, әлбәттә, бик шатбыз. Һәм инде иң беренче, әлбәттә, рәхмәтебезне әйтәсе килә безнең режиссерыбыз Айрат абый Зиннуровка. Чөнки Айрат абый аларны бер гаилә итеп туплап, шулай иттереп башкарып чыкты бу эшне. Мин инде Айрат абый алынгач, чын дөресен әйткәндә, борчылмадым да. Димәк, булачак дип карадым. Чынлап та, тагын бер кат коллективыма бик зур рәхмәт, егетләр, кызлар. Чынлап та, сез молодцы. Димәк, без инде спектакль дигән битне бүген ябабыз, бүген тәмамлыйбыз һәм дүшәмбедән безне яңа эшләр көтә. Шулай бит? Бик зур рәхмәт, исәнлек, саулык һәммәгезгә дә. Һәм мин микрофонны сезгә тапшырам. Хәерле кичләр, хөрмәтле тамашачылар! Менә без чын күңелдән Балалар иҗат үзәге үзәге коллективы хезмәткәрләренең шундый матур театрларын карап үттек. Дөрес, бу театр инде безнең кечкенә авыллар проблемасына багышланган иде. Театрдагыча гына түгел шул, безнең кечкенә авыллар күбесе бетеп бара. Аларны саклау менә шушы җирлектә яшәүчеләрдән тора. Аны без сакламаса, бүтән кешегә кирәк булмый безнең авылларыбыз. Шуңа күрә аларны саклыйк, балаларыбызны тудырып торыйк. Исән-имин булыйк һәм сезгә дә инде исәнлек-саулык. Бәхет, шатлык, тормышыгызда, иҗатыгызда, эшегездә зур уңышлар теләп калам. Бик зур рәхмәт. Бүләкләр тапшырган өчен безгә рәхмәт кенә әйтеп китик. Чыннан да менә дүшәмбе көнне сезне яңа эшләр көтә дигәч, бераз читен булып китте, чөнки ияләнгән инде иртә баштан автобус килеп, кич белән генә кайтып киткәненә. Бәлки әле дәвамы булыр шулай бит. Чыннан да нык коллектив. Бик нык эшләделәр. Иртә баштан кичкә кадәр алар шунда нык хезмәт куйдылар. Бик нык тирләре чыккандыр, чөнки Айрат абый аларны хәйран гына биетте. Молодец, Айрат абый! Һәм чыннан да шундый коллективны, кечкенә генә коллектны, чыннан да берсе дә артист түгел. Алар гап-гади эшчеләр, үз эшләренең осталары. Сәхнә кешеләре икәне сез яңадан бер кат исбат иттегез. Артистлар булмасагыз да, үз рольләрегезне шундый матур итеп башкардыгыз, молодцы! Алга таба да сезгә бары тик иҗат уңышлары теләп калабыз. Иҗат чишмәгез саекмасын һәм киләчәктә дә сезгә яңадан-яңа үрләр яуларга язсын. Ә бүген исә инде бу спектакльне Айрат абый куя дигәч, без янәдән бер кат сөендек, чөнки ул һаман да әле безнең арада дигән. Әйдәгез әле Айрат абыйга тагы бер кул чабыйк әле, җәмәгать. Менә бит ул, һаман да үзебезнеке. Бик зур рәхмәт сезгә. Һәм сезнең алкышларыгыз астында мин аларга кечкенә генә бүләкләрне тапшырып китәсе килә. Кечкенә генә булса да, алар аны зур итеп кабул итәрләр дип уйлыйм. Сезнең алкышлар астында, әлбәттә. кухнясы бар, шулай бит. Аның кухнясында кайнашкан шулай ук минем ике кешем бар. Минем Айзилә белән Ринат дигән егетләрем, кызларым. Алар шундый көчле артистлар. Хөрмәтле тамашачылар, бик зур рәхмәт сезгә. Мин дә рәхмәт әйтеп китим әле. Сезгә бик зур рәхмәт. Менә иң беренче сездән башлыйм әле. Менә безне, безнең үзебезнең кызлар, үзебезнең кызлар инде, завклуб кызлар, директорлар, бөтенесе дә кем шундый итеп каршы алдылар, шулай беркем бер сүз әйтмәде. Бөтен клублар ачык, утлар яна. Бик зур рәхмәт аларга. Без борчыганбыздыр да инде көне буе, шулай бит. Рәхмәттән башка бер сүз дә юк. Бик зур рәхмәт сезгә барысы өчен дә. Һәм шулай ук менә мин бу коллектив белән эшләдем. Алына алмасынмы дигәч алындым. Бик молодцы. Сүзне тыңладылар, эшләделәр. Бик кыска вакытта чыкты. Ә бит инде профессионал артистлар алар ел буе, ярты ел, ел буе әзерләнә. Ә боларга 10 көн, 12 көн вакыт. Бардыр монда кимчелек яклары тагын. 10-12 көндә чын батырып алып булмый. Но алар тырыштылар. Бөтен булган булганча тырыштылар. Рәхмәттән башка сүз юк аларга. Бик зур рәхмәт аларга. Рәхмәт сезгә. Бик зур рәхмәт. Кабат очрашуларга кадәр. Әгәр дә килмәгән кешеләргә иртәгә киләбез. Кабатлап куябыз.